Гали авылы 2-нче сыйныф укучысы Калимуллин Расул Шәйхи Манур булмасын. Минем әти капитан, Германиядан кайткан, утлар шуларны кичкән, Берлинга барып җиткән, фашистларны җиңгән ул, сугышны бетергән ул. Инде бөтен кешегә тынычлык китергән ул. Минем дә улым дигән, тыныч укысын дигән, аның иптәшләре дә шулай ук булсын дигән. Минем әтием кабат аерылмабыз ди, үзебез исән чакта сугыш булдырмабыз ди, әллә кайда еракта, комсызлар торган якта, тагын телиләр имеш, булсын сугыш, үлеш. Булмасын ул, булмасын, кирәкми безгә сугыш. Булмасын бер куркыныч, булсын бөтен ил тыныч.